Әниебез төшкә керде. Ак яулыгын кыйгачлатып ияк астыннан бәйләп куйган. Сул ягында 5 баласы, 6нчы баласы мин каршысында басып торам. Ике кулына тоткан савыт нәрсә беләндер. Сузды шул савытны, нидер биреп, нәрсәдер әйтәсе килде әниебезнең. Минем төшемдә. Инде йокыдан торгач, исемә төште. Әйткән сүзем бар иде бит, әниебез турында язарга дигән. Уйлаган уй, әйткән сүз безнең тормыш көче, хисе, алар орлык кебек көтәләр, хыялларны тормышка ашыручы эшләрне, хисләрне, хәрәкәтләрне, уңдырышлы җирлекне. Шул вакытта томыр җибәреп, шатып чыгып, үсеп, нәтиҗәле, файдалы җимешләрен бирәчәкләр, тормышыбызга көч биреп. Күкмара районы Вахит авылында күгәрченнәр гөрләшеп, чынлап та кушаматлары күгәрченнәр булган Гарифулла белән Хәдичә Сәмигуллиннар яшиләр. Аларның 4 балалары туа. Бу якты җир йөзендә беренчесе Зиннәт, икенчесе Хәтирә, өченче кызлары Зәкия, 4нче балалары Габделхак. Ул тарих турында дәвәниебез Хәтирәнең сеңлесе Зәкияның кызы, Вахит авылында яшәүче якын туганыбыз Салиха апай сөйли. Әйе, исәнмесез. Мин Яруллина Салиха булам. Мин үземнең әбием һәм аның кызлары турында сөйләмәкче булам. Минем әбием Мөхәммәтҗан кызы Хәдичә, Одай авылыныкы булган. Ул Бүлиле дигән авыл, ул вакытта безнең авылның исеме. Бүлиле егете Самигуллин Гарифуллага кияүгә чыгып, Вахиткә килгән. Аларның 2 кызлары, 2 малайлары булган, яшәгәннәр Вахит авылында. Әнисенең туган авылына кунакка йөреп, олы кызлары Хәтирә Одай авылына кияүгә чыгып китә. Агләмҗан дигән егеткә ул вакытта дин бик көчле булган заман була, алар булган нәселе булалар. Шунда яшиләр, балалары туа, 3 кызлары һәм малайлары. Малайлары 5 яшь булгач үлә. 40нчы елларда динне бетерергә, мәчет манараларын кисәргә дигән закон чыгып, бик каты дингә бәйләнгән чор була. Мәчеттә Одай авылында мулла булып яши, эшли. 5 вакыт намазга мәчеткә йөри. Мәчетләрнең манарасын сүтәргә дигәч, авыл халкы каршы чыгып сүттерми. Түләп алып калалар. Яңадан коммунистлар тагын бераз торгачыннан вакыт узгач, тагын бәйләнеп килеп, Агләмҗан җизнине мәчеттән алып китәләр. Шул китүдән хәбәр булмый. Ул аны алып киткәч, 9 яшьлек Миннегөл апай, 5 яшьлек Миннур апай, яшь ярымлык Альфинур апай белән Хәтир апай үзе генә кала. 5 яшьлек Миннур апайга бик каты тиф авыртуы үләгә. 3 ай ята, телсез тора алмыйчы, кыймылдамыйчы. 3 айдан соң әни ашыйсым килә дип хәбәр беренче сүзен әйтә ул. Ул аякка басуга Хәтир апай үзе шул тиф белән егыла. Шул 40нчы елларны 3 ятим, әтисез дә, әнисез дә калган ятимнәрне минем әбием Хәдичә әби, аларның да әбиләре инде ул, Ухалла арбасы белән барып 8 чакрымдыр инде ул Одай авылы безгә турыдан. Шуларны төяп, Альфинур апай белән Миннур апайны арбага ястык өстенә яткырып, Миннегөл апай арттан арбага тотынып кайта, әби 60-ны узган әби алып кайта аларны Вахит авылына, үзләренә. Бабай белән алар икесе 16 яшьлек малайлары Габделхак абый гына була инде анда. Шулар тәрбиясендә бу балалар яши башлыйлар. Алар бик тыныч, тырыш балалар булалар. Миннегөл апай ул әбигә бик нык терәк була. Шул балаларны караша бөтенесен. Шулай итеп, Вахит авылында яшәп китәләр. Минем әнием ул вакытта инде кияүдә була. Сугыш башлангач, Зиннәт абыйны да алалар сугышка, минем әтине дә алалар сугышка. Ала хәбәре дә булмый әтинең тиз генә. Хәбәр зак килмәгәч, әни абый белән кайтып тора, әби белән бабай янына шул кызларны тәрбияләшергә, булышырга. Ил тун бүрек әртиле дигән әртилдә эшли әни. Сугыш вакытында 16 сәгать эшлиләр алар, кайтармыйча эшләтәләр аларны. Шунлыктан ул балалар әбигә, әбигә генә түгел, Миннегөл апайга эләгәләр, тәрбияләргә, карарга, аларны күзәтергә. Шулар белән шулай итеп сугыш бетә. Габделхак абый сугышка барып кайта. Әз генә хезмәт итеп ул 25нче елгы була. Оннан калган вакытны Габделхак абый
тәрбиясендә үсәләр инде алар, әби белән бабай, Габдулга абый. Миннегөл апай 7 класс укый, бик яхшы укый. Аннары укып бетергәченнән авылда почтальон булып эшли. Шактый гына вакыт өендә әбинең уң кулы терәге була. Миннур апай 16 яшь тулуга Бирбавац ителеп Оренбург якларына китеп бара. Альфинур апай шунда 10 класс укып бетереп, тормышка чыкканчы шул әбиләр, бабайлар белән яши, Габдулга абый гаиләсендә. Сугыштан кайткан егет Миннебай җизни, Миннегөл апайны шибәр бул, уңган кыз булганын күреп, үз итеп, артыннан йөреп, өйләнеп тә куя 50нче елларны. 9нчы микән 10нчы кеше булып, шул семьяга килен булып төшә ул. Онда бик күп төрле була, Зизнинең апайлары да була, двоюроднойлары була, семья төрле була. Ну, сабырлыгы белән Миннегөл апай, тырышлыгы белән шунда төп йортта яшәп кала, бөтенесенә дә якты чырай белән хезмәт итеп, эндәшмичә яши. Күрше тирәләрдәге әбиләрне, бабайларны ризык пешерсә ризыгыннан калдырмый, тәрбияли, бик юмарт, бик тырыш. Аларның һәрвакыт өстәлләре мул, ишекләре ачык, кергән бөтен кешегә дә урын җитәрлек була анда. 6 бала үстерәләр алар Зизни белән, 3 кыз, 3 малай. Аның якын тирәләр, авыллар сыерлары авыртса да, сарык бәкәйли алмаса да, кәҗәләре белән нишәсә дә, ветврач урынына Миннегөл апайны йөртә торган булалар. Ул бер эштән дә курыкмый. Бөтен эшне белә, булдыра. Тырыш кеше шулай итеп яши авылда, төп йортта. Зизнинең туганнары әкрен-әкрен таралышалар. Үз семьялары була, үз юллары белән, төп йортка һәрвакыт кайтып килеп йөриләр. Бик әйбәт. Зизнидә бик әйбәт булып чыкты. Бөтенебезгә дә ачык чырай күрсәтеп, шулай итеп яшәделәр бергә. Хәзер инде төп йортта Миннегөл апайның, Миннебай Зизнинең иң кече малайлары Рөстәм белән аның тормыш иптәше Гүзәлия яшиләр. Төп йортның утын сүндермиләр. Балалар кайталар, киләләр, хәл белешәләр. Туганнар бик туганчылыклы, әйбәт яшиләр, Аллага шөкер. Мин Миннегөл апай белән двоюродной, минем әни белән аның әнисе бер туган ук, апалы сеңелләр булганнар. Шунлыктан мин монда тормышка чыгып кайткач, миңа апай ул әни урынына да булды, бер туган урынына да булды. Балалары да мине шулай ук бик якын итеп, әниләре ягыннан бердән-бер туган диеп, бик якын итеп яшиләр. Алланың рәхмәте яусын. Рәхмәт, Салих апай, сиңа әнинең тормыш тарихын сөйләгәнгә. Әйе, безнең кадерле әниебез Миңнекаева Миннегөл Татарстанның Күкмара районы Адай авылында саф яратуда яшәүче парлар Әгъләмҗан, Хәтирәнең беренче балалары булып, бу дөньяга яхшы якты җиргә елмаеп, шатланып, «Ңә!» диеп җырлап туа 1930 елның 10 октябрендә. Тәбәнәк кенә тау итәгендә, Шишмә суыннан җылып, шелтерәп аккан елга буенда урнашкан нигез йортлары аларның. Әнидән соң туа Миннур апай 1935 елның 31 январында, 1939 елның 23 мартында туа Альфинур апай 4нче балалары Зиннур тугач та озак тормый бу җир йөзендә. Тормышны бик яратып, маллар асрап, бакчада яшелчәләр, җиләк-җимешләр, бәрәңге үстереп, гаиләгә җитәрлек, иркенлектә яшәрлек ризыклары бар үзләренең. Түгәрәк гаиләдә, үзләренчә муллыкта, рәхәтлектә, бергә яратуда яшәгәндә, ул еллардагы үзгәрешләр чорында диннән баш какмаганга Әгъләмҗанны алып китәләр. Төрмәдә була ул озак кына. Үпкә уртуыннан киткән бу дөньядан. Дәү әнибез Хәтирә дә озак та тормый, китә ошбу дөньядан. Үзебезнең балалар бит диеп, Гарифулла дәү әтибез, Хәдичә дәү әнибез бу лиле хәзерге Вахит авылына алып кайталар. 3 кызны яратып, тәрбияләп үстерәләр оныкларын. 3 кыз, Миңнегөл, Миңнур, Альфинурны. Без бик рәхмәтле аларга. Гарифулла, Хәдичә, Самигуллиннар якын туганнарыбызга.
әни безгә бу җирдә яшәргә мөмкинчелекләр тудырып караганнарына, шуның белән нәселебезне дәвам иттерүче, без 6 баланы тудыручы, безнең кадерле әниебез Миңнегөлгә бу җир йөзендә яшәргә яраклы шартлар белән тәэмин иткәнегезгә бик зур рәхмәт сезгә. Әтиләре Әгъләмҗанның әле 1952 елга хәтле җир йөзендә яшәгәнен белмичә үсәләр кызлар. Миңнегөл авылның иң чибәр, сылу, бик уңган кыз бала булып үсеп җитә. Почтальон булып эшли авылда. Миңнегөл исемле сылу кыз бала. Авылда күп кызларны үзенә караткан, оста гармунчы, чибәр, әле генә сугышта да булып, армияда да булып кайткан егет Миңнекаев Миңнебай бер күрүдә гашык була Миңнегөлгә. 1951 елның 9 сентябрендә өйләнешеп, парлашып, гаилә учагын кабызып, бергә яши башлыйлар, гөрләшеп. Әтиләр өендә гаиләдә күп кеше яши. Әтинең әтисе Миңнекәй күп еллар буена авылда көтү көткәнгәдер, табигать куенында сыер, сарык, кәҗәләрне яраткангадыр, итләр ашамаган. Әнигә әйткән: "Килен, син миңа итсез генә пешер ашны, чып-чынлап ит тәмедә булсын" диеп, әни суганнар кыздырып, кишерләр, яшелчәләр салып, бик тәмле пешергән ашларны. Буларны апайыбыз Рәзилә сөйләде. Хәзергечә әйткәндә вегетарианский ашлар пешергән ул вакытта ук әнибез. 1952 елның 6 декабрендә Миңнебай белән Миңнегөл Миңнекаевларның иң беренче балалары булып, ярату куенында туа уллары Камил. Бүгенге көндә Түбән Тагилда яшиләр гаиләсе белән. Һәм үзләренең рәхмәт сүзләрен белдерәләр кадерле әниебезгә. Якын тирәдәге бөтен балаларны сыйлыйдырые ризыклар белән алып кереп, менә мин армияда хезмәт иткәндә хат яздым инде теге командировкага китәм дип. Мин бит ни путевка белән Германиядан китәргә җыенганмын. Барып йөрмә дип әйтте инде, әнидән хат килде. Аннары инде үзем дә бармаска уйладым инде. Әнинең инде шул инде балалар өчен теге кайгыртучанлык булгандыр, беребез дә бер кая китмичә менә якында өйгә кайтып яшәргә менә шушы үзебезнең янда дип әйтүем инде мин. Без бит инде ни ул вакытта әле теге мәктәптә укудан кайтадыр инде, иң яраткан ризык теге пиш бәрәңгесе инде, безнең пиш бит инде теге газны түгел, пишкә нитеп шундый ниләр. Аннары инде ни балам бәлешеп пешерергә бик яратадыр инде, шуны мактап ашыйдыр инде, барыбыздан да белмим калганнары ничектер. Минем үземә ошыйдыр инде шул балам бәлешеп пешерү. Ну, әйдер менә пешергән әйберләр инде. Аннары ул гына түгел инде теге. Безнең бит әле маллар сойган вакытта теге ишәге 40 карта менә шуннан әзерлидер тоже әйберләр бик әйбәт итеп. Ну, менә шул ни инде? Как настоящий әнинең ихласлыгы инде менә балаларга карата шундый ниләр. Ул вакытта әле мин үзем нидә садикта йөридер идем авылда. Нинди менә үзеңнең күңелеңдә яхшы сүзләр бар әнигә, рәхмәтләр, Камил абый. Һәрберебез. Сеңнем аның рәхмәтле әни кешегә бөтен кеше рәхмәтле булып кала инде. Без үзебездә мин үзем дә рәхмәтле инде. Әле минем мунчалар киреп әле Назифәттәнең әнә Мизифәттәне хәтерлим аның әнисендә алар да киләдер. Чәй эчәргә инде. Бөтенсен шулай сыйлап, бөтенсе белән шундый. Аннары ул ни теге маллар тоттык бит инде. Үзе как ветеринар булып, үгез бозауларны, үгезләрне үзе пешәдер. Менә шундый ниләр, как ветеринар кебек йөрде инде авылда да менә. Аннан файдаланалар шундый ниләр белән дә. Аны, конечно, мин бит инде 15-16 яшьтә чыгып киттем ансын нигә укырга училищега инде Казанга. Шундан инде Шәмәрдәннән җәяү йөреп инде аны Рөстәм Некаш бик яхшы белә инде ансын. Рөстәм Камил абый ипи ташыды инде Казаннан ди. Ипи батоннар ниләр алып кайтадыр имансында аны. Иң беренче тудырган өчен безне кадерләп саклау өчен инде менә шундый ниятләр белән яшәгәннән менә
Шуңа рәхмәтле булып калабыз дип әйтергә кирәк инде. Барыбызны бергә берләштереп, менә безне кызганып, менә кая барсак та, менә безне көтеп, өйдә торып, менә шундый ниләр инде әнигә карата. Гаилә учагын саклап, име Гаилә учагы дип атала хәзер, барар бит ул нидә дә. Бик Рәхмәт бик зур әнием сиңа, безне тудырган өчен иң беренче менә бу дөньяга, якты дөньяга китергән өчен. Молодец. Бик зур рәхмәт менә шушы якты дөньяга. Менә иң беренче шул инде әнигә мең рәхмәт шушы дөньяга, безне якты дөньяга тудырган өчен менә шунсы тәрбияләп ашату өчен аның ул bütün әниләр инде аны үз өстенә алган эшләрне инде барсында. Шуның өчен әле без рәхмәтле тудырган өчен менә бу якты дөньяны күрсәткән өчен безгә. Бу дөньяда яшәгән өчен, барсы өчен дә рәхмәт. Безнең өчен иң әйбәт әниебез Камил абый. Иң Менә шуны әйтәм. Иң әйбәт кеше. Бергә матур гына яшәргә язсын бу дөньяда. Мин Казанда эшләгән җиремнән авылга кияүгә чыктым. Бик зур семья. Әле мин кияүгә чыкканда, әти, әни, тәтә, 6 бала. Бик мине әйбәт җылы каршы алдылар, әти белән әни. Мин аларны бик хөрмәт итәм. Әни бик сабыр, бик тыныч. Минем үземнең әни кебек тойдым инде мин аны. Ул миңа киңәшләрен бирде. Иртә белән әни иртүк торып журнал җигридерим, инде сикереп торадырым, әни тору, әни артыннан. Ул мине бар нәрсәгә торасың дип мине җыклара кертә. Ирең ят дисә ят, ирең тор дисә тор дип мине шулай итеп кертеп җибәрә иде. Мин барып кермәдем, инде әни белән утырдым. Мин җигерләдем, әни тоже бәйләде. Иртәнге якта шулар бик хәтердә калган. Барысы да бик әйбәт, әти дә, әни дә минем өчен әйбәт булдылар. Исәнмесез, хәерле көннәр. Бу видеообращение багышланган Миннегөл абыйга. Әзрәк татарча да, русча да әйтәм инде. Мин аны хәтерлим. Әле кичкенә вакыт. Маленький был, помню ее. Очень добрая бабушка наша. Мы когда приезжали летом на каникулы, запомнилось, правда, все время, как возле печки. Печь была большая на кухне в доме. Все время возле печки. Что-то стряпала, пекла. Вот запомнилось. В саду мы фотографировались много. Добрая, очень всех нас любила. Помню еще, мы приезжали, когда все летом в деревню собирались с разных городов. Это кто с Чукотки вот приезжали, у нас там Разилёпая была, Разилёпая, Ришат Жизнемлян, они приезжали с Чукотки, мы с Урала, с Нижнего Тагила. Помню такой случай, они приехали, и мы приехали, и Ришат Жизни, и мой папа Камиль, он старший сын Миннегөл абыйның. Вот они, Ришат Жизнемлян, на руках боролись. И помню такой момент, они на руках борются, и Аби говорит им: балаларым, күрешмәгез, кулларыгызны сындырырсыз дип. Вот этот момент почему-то мне запомнился в голову. Еще запомнился момент. Все время, вот, не знаю, чай делали, вот там вот, чай делали с молоком. Это не чай с молоком, а молоко с чаем. Вот этот момент тоже запомнился все время. Но почему-то вкусно было. Вот. А так очень добрая бабушка, так очень добродушная. А вот в честь ее видеообращения, у нее день рождения, наше видеообращение. Всем мира и добра. Мин Миннегөл әбине бик хәтерләним инде. Мин әле бик кечкенә идем, 4 яшькенә иде. Мин аны елга бер күрәдерим. Җәй көне авылга кайтканда инде каникулда, җәйге каникулларда инде минем инде каникул булмады. Ул вакытта мин садикта идем, әни белән әти эшләгәннәр инде, җәй көне кайтадыр авылга. Шуңа күрә әбине бик хәтерләним, но бары бераз генә хәтердә калды инде әбием. Шундай акыллы инде ул, бик добрый, безгә карата инде, без бит инде аныклар. Шуңа күрә ул безгә бик әйбәт инде. Без әбине бик яратадыр. Барсы да әйттеләр инде монда, минем кушылам шушы әйткән сүзләргә. Лилиягә дә, Карчыкка да. Рәхмәт бик зур әнием сиңа, безне тудырган өчен иң беренче менә бу дөньяга, якты дөньяга китергән өчен. Әни? Әти?
Рафил жизни, сестричка Рейсе, аларның уллары Ирек, Минсар апай, Камил абый, Рейхан апай, Рафиг абый, Камил абыйларның кызлары Лилия, уллары Азат, Резилә белән Ришатның кызлары Гөлнара, уллары Рәзил, Рафиг абыйның улы Дамир, Рафиг абыйларның кызлары Дания, Мен 1955 елның 3 майында икенче балалары булып бик тә үзенчәлекле уллары Рафик туа. Мин туганда 1955 еллар авылда яшәүче халыкка җиңел булмаган. Шул авыр елларда безне тәрбияләп үстергән әти һәм әниләргә без балалары бик рәхмәтле. Үзебезнең тормышта аларның безне үстерергә куйган көчләрен, ышанычларын акладык дип әйтә алам. Тормыш дәвамында әти, әнидән күчкән яхшылыкны җир халкына булышуда дәвам итәбез. Мин күп еллар кешеләрне тәрбияләү һәм дәвалау буенча эшлим. Тормышларыбыз бик әйбәт, Аллага шөкер. Безне кеше итәргә көч куйган кешеләрнең бөтенесенә дә бик зур рәхмәт. Сәламәт булсыннар, рәхәттә гомер уздырсыннар. Сәламнәр белән семьяда икенче бала Рафик Миннекаев Миннебай улы булам. Әнием Миңнегөл. Рафик абыйларның исеменнән кызлары Дания бик тә үзенчәлекле иттереп, шатлыклы шигырь юллар белән үзләренең зур рәхмәтләрен белдерә. Кадерле яраткан бабайыбыз Миңнебай һәм әбиебез Миңнегөл Миннекаевлар гаиләсенә багышлана. Бабайым минем булган, әбием Миңнегөл 6 баласын да алар сөеп кенә торган гел. Иң беренче Камил туган, аннары Рафик килгән. Әбием авырлы чагында ук аңа серле төш кергән. Данлы Вахит авылында яшәгән бер абыстай, Шәмсилебиккә атлы булган, йөзе нурлы кояштай. Әбием төшен юраткан, шул изге абыстайдан. Бар дөньяга бер дигән зат туар дигән бер айдан. Бу балаң барча кешегә ярдәм итәчәк дигән. Изгелек ул җирдә ятмый, халык беләчәк икән. Рафиктан соң Рәзилә туган. Рәйсә белән Рауилә. Төпчек малай Рөстәмгә дә бик тиздән чират җитә. Шаңгы чанада шуалар, гармон баянда уйный, шахмат, шашка һәм домино. Китаплар укып туймый. Мәдәни агарту юлында алар һәр чак беренче. Бәйрәм, уен оештыру, сабан туйы дисеңме? Әби бабай кычагында төп йортта үсеп җиттем. Китап дәфтәрем күтәреп, укырга кереп киттем. Абый, апайлар карады, иркәләп үстерделәр, җил яңгыр тидермәделәр, кулдан төшермәделәр. Миңнегөл әби тырышты, русча диктант яздыртты, хәреф хатамны төзәтеп, белемемне арттырды. Бик матур киендерделәр, мол итеп сыйладылар, дус туган күрше-күләнне кунак итеп тордылар. Бабай өйрәтте. Кызым, дип, сез намуслы булыгыз, ишектән кертмәгән чакта тәрәзәдән ыргылыгыз. Үҗәтлек, тырышлык белән яшәргә өйрәттеләр. Без мәңге
рәхмәтлеләр, дип әйтә. Рафик абый белән Рәйхан апайның кызлары Дания һәм алар үзләре әнибез Миңнегөлне бик зурлап 1957 елның 10 июлендә кызлары Рәзилә туды. Аның рәхмәт сүзләре әниебезгә. Миннекаева Миңнегөл Әгъләмҗановна 1930 елның 10 октябрендә Күкмара районы Одай авылында Әгъләмҗан мулла белән Хатирә абыстай гаиләсендә зур шатлык, мәхәббәт җимеше булып кыз бала туа. Аңа Миңнегөл дип исем кушалар. Тату гаиләдә яратуда үсә кыз бала. Бер артлы энесе Зиннур, сеңлесе Миннур, сеңлесе Әлфинур туа. Өйләре Одай авылының уртасыннан агучы елга буена урнашкан. Ул елга авыл халкына үзенең шифалы суын биргән. Бакча башлары яшел чирәм, челтерәп аккан чишмәсе бар. Җир җиләкләре, каен җиләкләре, мәтрүшкәләре, хуш исле чәчәкләре үсә. Шул чишмәнең суын эчеп, җиләкләрен ашап, чирәмдә тәгәрәшеп, рәхәтләнеп үсә балалар. Улы бала буларак өйдәге эшләргә булышу Миңнегөлгә туры килә. Бәрәңгедә утырталар, кәҗәләр, казлар да асрыйлар, яшелчә дә үстерәләр. Кыз бала бүтән эшләрне дә белеп, өйрәнеп үсә. Әгъләмҗан мулла көнен мәчеттә уздыра. Өйгә соң гына кайта. Ул буш вакытында авыл халкына мич чыгара, бура бурый, үй салырга булыша. Бик уста балта остасы да, мич чыгаручы да була ул. Кешеләр китергән садака әйберләрендә дуа кылып, үзләренә биреп җибәрә. Ходай кабул итсен дип, изге теләкләрен теләп кала. Авыл халкы аны бик ярата. Шулай тормыш бер көйгә барганда Зиннур вафат була. Аны Одай зиратына җирлиләр. Әгъләмҗан мулла үзенең алтын куллары белән үз баласына агачтан чардуган ясап куя. Язуын да беркетә. Бу хәсрәтне ул бик авыр кичерә. Тормышымның яме калмады ди, нәселнең дәвамчысы бетте дип үзгәләнә. Борынгы заманнардан ук аларның нәселе бик данлыклы, укымышлы булганнар. Ир-атлар муллалар, хатын-кызлар абыстайлар. Сеңлесе Менәвәрбикә Казанда яшәгән гаиләсе белән бик хөрмәтле, данлыклы абыстай булды. Ераклардан кайталар иде аның янына. Үләннәр белән кешеләрне дәвалый. Үләннәрне үзе җыеп киптерде. Ел саен җәй көне 40 зиратны йөреп чыга иде. Властька коммунистлар килгәч, динне бетерергә дип, мәчетләрне җимерүләр, муллаларны кулга алулар башлана. Шуларга безнең Әгъләмҗан бабабыз да эләгә. Түли алмаслык итеп мәчеткә налог салалар. Ул болай да ягарга утын булмагач, мәчетне җылыту өчен үз өенең верандасын сүткән. Авыл халкы сөйләде буларны. Бердән-бер көнне намаз вакытында коммунистлар мәчеткә бәреп кереп, Әгъләмҗан бабайны кулга алалар. Хатыны, балалары белән дә саубуллашырга рөхсәт бирмиләр. Күкмарага алып китәләр. Шул китүеннән бабабыздан бернинди дә хәбәр булмый. Бу хәсрәттән әби авырта башлый һәм якты дөньяны калдырып китеп бара. Аңарчы кулаклар дип, өйдәге барлык әйберләрне талап алып чыгып китәләр. Барлыгы 4 кружка калды. Кәҗәләрне дә, казларны да алып китеп бүтән кешегә бирделәр дип, үзгәләнеп сөйләде әниебез. 3 кыз дөм ятим кала. Хатирә әбинең әнисе Вахиттә яшәүче Хәдичә әби үзенең чыгышы Одай авылыннан ухалла арбасы алып, шуңа бер ястык салып, 2 кечкенә баланы арбага яткызып, Миңнегөл арттан этеп әбигә җиңел булсын дип булышып кайткан. Шулай итеп, җәяүләп, Гарифулла бабай белән Хәдичә әби йортына Вахиткә кайтып керәләр. Бу вакытта Миңнегөлгә 10 яшь була.
Вахит халкы бу ятимнәрне бик жәлләгән. Бер кыз биргән идем, менә 3 кыз алып кайттым, Аллага шөкер дип, Хәдичә әби үзен юаткан. Гарифулла бабай белән Хәдичә әби бик тырыш, һөнәрле кешеләр булганнар. Иләк ясап, үзләре җәяүләп, Шимарданга, Күкмарага илтеп сатканнар. Бабай балта остасы да, мич чыгаручы да булган, сәгатьләр дә төзәткән. Кашап җизни сугышка киткәч, Хәдичә әбинең кызы Хәтирә әбинең сеңлесе Зәкия Яруллина Салиха апайның әнисе бу балаларны карарга булышырга әнисе йортына кайтып тора. Ул вакытта үзенең дә улы туган була, Салих абый. Шулай итеп, бергәләшеп, 4 баланы карыйлар, үстерәләр. Зәки апай көндез артельдә 16 сәгать буе тегү-тегә фронтка җибәрү өчен, төнлә балаларның киемнәрен юа, өйләр җыештыра. Бик яхшы артель була ул, сугышчыларның канлы, йыртылган киемнәрен юып, тегеп, кире фронтка җибәрәләр. Кайбер киемнәрдән сугышчыларның куллары да килеп чыга иде дип сөйләде Зәкия апабыз. Иң олы рәхмәтебез Гарифулла бабай белән Хәдичә әбиебезгә, Зәкия апаебызга, әниләрне үстергәннәре, караганнары өчен. Бик авыр еллар үтеп артта кала. 1946 елны җизни сугыштан кайта һәм Зәкия апай белән Салих абый үз өйләренә кайталар. Миңнегөл бу вакытта инде почтальон булып эшли. Янил авылыннан почтаны җәяүләп алып кайтып, Вахит авылында һәрбер йортка кереп почта өләшә. Шул йортның берсендә Минникаевлар гаиләсе яши. Миннебайдан килгән хатны тапшырырга кергәч, Тәскирә исемле апасы Миннегөлне күреп, аның матурлыгына, акыллылыгына шакката һәм иченнән генә Миннебай армиядан кайтсын иде дә шушы кызга өйләнсен иде дип тели. Тәтәнең үзе сөйләгән сүзләре. Еллар үтә торган, Миннегөл хатлар, газеталар өләшкән. 1950 елны Миннебай кайтып төшә авылга. Бер күрүдә гашыйк була Миннегөлгә. Аның 7 ел ярым Рашид исемле йөргән егете була. Миннебай Рашид белән сөйләшеп, аның ризалыгын ала һәм Миннегөл белән кавышып, матур гына тормыш корып җибәрәләр. Ишле гаиләгә 11нче кеше булып килеп керә ул. 2 катлы өй, гаиләләре бик тату, мине яратып каршы алдылар дип сөйли әниебез. Бер артлы 6 бала туганбыз. Минникаев Камил Миннебай улы 1952 ел 6 декабрь. Минникаев Рафик Миннебай улы 1955 ел 3 май. Минникаева Рәзилә Миннебай кызы 1957 ел 10 июль. Минникаева Рәйсә Миннебай кызы 1961 ел 6 январь. Минникаева Рауилә Миннебай кызы 1962 ел 5 июль. Минникаев Рөстәм Миннебай улы 1966 ел 28 май. Әни мал туарны, козлар, тавыклар, үрдәкләр күп тотты. Бәрәңге дә үстерде, кыяр, помидор, кишер, чөгендер, суган, шалкан, редиска барысын да үстерде. Карлыган, кура җиләге, алма агачлары бик күп. Әле үзе аларны Янил базарына илтеп сата. Тозлаган кыярларны да кеше яратып ала. Бал курты да тотты. Бал айыккан көнне сөт өсте айыкты. Мичтә ипи пешереп, күрше тирә әбиләрен, бала чагаларын сыйлый иде. Балалар күп булса да, әни өйдә генә утырмады. Ура урды, җитен урды, көлтә куйды, яшел чәчелектә эшләде, җиләк-җимеш бакчасында да эшләде. Гектары белән бүлеп биргән бурчак та чапты. Гектарлап бүленгән бәрәңгене дә казып тапшырды. Әти дә булышты, сәнәк белән казыды. Без балалар ияреп йөрдек инде, әнигә авыр икәнен белеп булышырга тырыша идек. Мөхлис абый ясаган агач арбага утыртып, бәбәйне дә басуларга алып бардык. Аннан соң әле әни барлык күрше карчыкларын мунча ягып, әйбер пешереп сыйлый иде. Мин Зифәт тә, Нәзифәт тә, Гайфәт тә
Рабигат та, Әбият та, Асия апайлар, Зәмзәмия апа 5 баласы белән бездә айлар буе яшиләр иде, үз өйләре булса да. Безне үстерүдә тәтәбез бик нык әнигә ярдәмче булды. Үз баласыдай барыбызны да яратып карады. Әни дә, тәтә дә безне эшкә өйрәттеләр. Үзләре алар, әни дә, тәтә дә оста тегүчеләр, бәйләүчеләр, чигүчеләр, шәл, бияләй, носки бәйләүчеләр, оста итеп җон җигерләүчеләр. Әни рәсемне дә бик матур итеп ясады. Челтәрләр дә бәйләде крючок белән. Кияүгә чыгучы иптәш кызларына сөлге дә, ашъяпкычлар да, яулыклар да чигеп бүләк иткән Гыйлембану апайга. Эшләй ятим калган әни тормышның кадерен белеп яшәде. Ир кеше эше диеп тормады, үзе тотынып эшләде. Чөнки безнең әти колхоздан эштән төнлә генә кайта иде. Әни безнең бик сабыр кеше. Синең изгелекләреңне әни сөйләп бетерерлек кенә түгел. Монда кыскача гына әйтелде. Син безнең барыбызны да гафу ит. Чиксез күп рәхмәтләр сиңа. Авыл халкының кәҗә тәкәләрен, сарык тәкәләрен сөннәтләп йөрде. Миннегөлнең кулы җиңел дип, гел аны чакырдылар. Авылыбызның данлыклы абыстаебыз Шәмселбика апайга, Менәүәрә апайга килен булып килгәннән бирле көн сайын кайнар ризык пешереп менгерде. Бу абыстайның һәм Менәүәрә апайның миңа үзләре сөйләгән сүзләре бер көндә менмичә калмады. Ризыкларны бик тәмле әзерли иде әниең дип сөйләделәр. Нәселләре белән бик юмарт булдылар. Елына 2 тапкыр аш уздыралар иде дип гел мактап сөйләде Шәмсулбика апай. Әни безнең үләннәр белән кешеләрне дәвалады. Ул шул дәвалау көчен алтыбызга да бирде. Әниебез рәхмәт сиңа, үзең горурланырлык балалар тудырып үстергәнең өчен. Авыл халкы сине һаман яратып, сагынып искә ала. 6 балаң, без гел синең белән, әти, тәтә, май тәтә белән, сез безнең белән. 1000 рәхмәтләр сезгә. Әнине безнең әтинең әтисе Миннекәй бабабыз да бик яратты. Әни бабайга айрым итсез аш пешерде. Кишер, суган, кыяр, помидор, кәбестә, укроплар, бәрәңге салып, мич алдындагы плитәдә 2 төрле аш пешерә. Бик тәмле булган килен, рәхмәт сиңа дип мактап ашый бабабыз. Бабабыз Миннекәй гомер буе халыкка хезмәт итте. Көтүче булды. Кеше нәрсә бирсә, шуңа риза булып йөрде. Әниебез камыр ризыкларын бик тәмле итеп пешерә. Кичтән җилпушка онны иләп, тутырып кертеп куя. Без барыбыз да бик сөенәбез инде. Әни тагын тәмле ризык пешерә инде дип. Ул пирәмәч, паштет, алма, балан бәлешләре, корт тәкәсе, кәбестә пирогы, гүбәдия, өчпочмак, күз икмәк, каз кабартмасы, чәй токашы, мич коймагы, белен, бәлеш, пилмән, ипи, төш, мичтә ярып, таба бәрәңгесе, төрле ашлар, суган пирогы һәм бик күп башка тәмле ризыклар пешереп торды. Сабан туйга ел сайын бик күп кунаклар кайта. Әнинең һәр вакыт өстәле тәмле ризыклар белән тулып тора. Сыер асрагач, сөте, каймагы, эремчеге, корты үзебезнеке. Аларны да әни үзе ясый. Әниебез күп итеп казлар үстереп, өмәләр ясый иде. Каурый сыдырырга дигән сәбәп белән кичкенә балаларны җыеп тәмле ризыклары белән сыйлап җибәрә. Каз йолкырга килгән кешеләр өчен чын бәйрәм була. Көндез эш беткәч, ашап-ишеп киткәннән соң, тагын кич белән зур табын әзерләп, әниебез аларны тәмле ризыклары белән сыйлый. 6 почмаклы агач өебезнең түрендә озын агач өстәл, анда шашка, шахмат, домино. Кадерле әниебез, син бик күп хезмәт куйдың безне чын яхшы кешеләр булып үсүебез өчен. Үз үрнәгең белән тәрбияләдең безне. Әни,
син җир шарында бердән-бер шундый изге ана. Җылы кочагың безгә, 6 балаңа да, барлык кешеләргә дә җылылык биреп тора. Без шуны тоеп яшибез. Шундый изге анадан тууыбызга бик сөенәбез һәм горурланабыз. Әни, син бик нык көчле кеше. Бер вакыт авыртканда миңа әйткән сүзләрең гел исемдә. Кызым, китим дисәм бу дөньядан, бүген үк китә алам, ләкин әле Рөстәм улымны урнаштырасым бар, дидең. 6 балаң төрлебез төрле җирләрдә яшәгәндә, 6бызга да зур-зур посылкалар ясап, агач чанага салып, җәяүләп Янилгә почтага алып баргансың. Бу кыш көне була, чөнки казлар, башка шундый әйберләр бозылмас өчен эшләгәнсең моны. Өйнең түрендә матур сервант тора. Шунда 6бызның да фотолары. Әни, булар нигә монда тора дигәч, кызым, барыгыз белән дә сөйләшеп йөрим. Шуларга карап, хәерле иртәләр, шатлыклы сәламәт гомерләр телим. Иң изге теләкләрем белән көне буе сөйләшеп йөрим. Дә барыгызга да рәхәт йокылар теләп, кич белән йокларга ятам. Көн саен шулай, дидең. Барыбызны да бик яратып, сагынып яшәгәнсең. Без барыбыз да бик кадерле булганбыз инде сиңа. Ул вакытта синең йөрәгеңне җылытырлык гамәлләр дә кылмадык. Җылы матур яхшы сүзләр дә әйтмәдек. Хәзер еллар узгач, үзебезнең баштан кичкәч аңлыйбыз. Син йомшак кына итеп, үзегез әни булгач, әти булгач, аңларсыз әле дип әйтә идең. Ананың балаларын шул кадәр көчле яратуын да аңламаганбыз ул вакытта. Иң кадерләни, без чиксез рәхмәт сиңа, безне яратып тудырганың, үстергәнең өчен. Изге анадан туган балалар без. Кайда булсак та, әни, син безнең йөрәгебез түрендә. Бүгенгедәй исемдә Камил абыйны армияга озатырга яшьләр җыелды. Мәҗлес уздырдык. Камил абый үзе гармунда Хуш авылын җырын уйнап үзе җырлады. Әниебез келәткә кереп, үкси елады. Камил абыйга сиздермәде. Без Казанга кадәр озата бардык. Әни, әти, тәтә һәм башкалар капка төбендә озатып калдылар. Исән сау хезмәт итеп кайт, улым, дип әйттең, әнием. Хатларны бик көтеп ала иде. Мин, Рәзилә, Ришатка кияүгә чыккач, Чукоткага киттек яшәргә. Туйда Ришат гармун уйнады, мин җырладым. Әнием, бәгырем, зинһар үпкәләмә, күңелләрем читкә ымтылды. Туган җирдән чыгып киткәч кенә, барлык шатлыкларым онытылды. Туган җирдән чыгып киткәч кенә, барлык шатлыкларым онытылды. Әнием, бәгырем, озатып калдың мине, күзләреңнән яшьләр тамдылар. Синең яшьләр минем йөрәгемә мәңге сүнмәс яра салдылар. Синең яшьләр минем йөрәгемә мәңге сүнмәс яра салдылар.
Туганы җирдән аерылышу дуслар, бигрәк кыен икән күңелгә. Үсеп җиткәч бала китә икән, бик кыендыр Газизәнигә. Үсеп җиткәч бала китә икән, бик кыендыр Газизәнигә. Бик кыендыр Газизәнигә. Олы юлга чыгып басасың да, кош өстенә кулын куясың. Яшьле күзләреңне юлга текәп, балам кайтмыймы дип көтәсең. Яшьле күзләреңне юлга текәп, балам кайтмыймы дип көтәсең. Үсеп җиткәч бала китә икән, кемгә әни миңа, кызым, хатларыңны ешрак яз яны дидең. Бик озак язмаган вакытларым да булды. Әнием, гафу ит, үзәкләреңне үзгәнмен. Безнең әни белән әтиебез ялга чыккач та тик утырмадылар. Узак еллар авылыбызның иске клубында, котельныйда көрәк белән мичкә күмер атып, күмер ягып, клубны җылыттылар. Минем иң беренче эш урыным булды. 1 ел эшләдем. Ветераннарга һәйкәл ачтык. Ветераннарны клубка җыеп, концерт куйдык, чәй эчерттек. Ришатым белән танышу да шул көнне булды. Бу 1975 елның 8 мае иде. Миннән соң озак еллар Рәйсә сеңлем эшләде. Аңа булышырга кирәк булганда Рауилә сеңлем дә эшләде. Рәйсә сеңлем кияүгә киткәч, озак еллар Рөстәм энебез эшләде. Әнием, синең иң зур теләгең, сез минем 6 балам, барыгыз да дус, тату булып яшәгез. Барыгыз да минем өчен бик кадерле, шуны исегездә тотыгыз дидең. Чиксез рәхмәтләр әниебез, кәтәбез, әтиебез сезгә. Рәзилә Миннебай кызы һәм Ришат Шәриф улының кызлары Гөлнара әбисенә үзенең сүзләрен әйтә. Без 2-3 елга бер авылга кайта идек. Минем әбием дә Вахит авылында яшәгәч, чираттан я Миннегөл, я Мәрьям әбиләр дә көнебез үтте. Җәйге чорны бик көтеп ала идек. Ул җиләк җыюлар, сабан туйга әзерләнеп төшүләр, шау-гөр килә бөтен өй. Кием күрсәтәбез, кемнеке матуррак чагыштырабыз. Кич җитсә, ял көннәрендә кичкенә генә кара мунчада юынып, кайткач җимешләр белән бабайның банк чәен эчеп, идәндә тәгәрәшеп йоклыйбыз. Фаил абый белән Азат энем гел куркыныч әйберләр сөйли иде. Без Дания сеңлем белән курка идек, бер почмакка посып кочаклашып йоклый идек. Кара мунча дигәннән минем күңелдә гел баш бәрелә иде. Үзем шуны белеп торам, барыбер кергәндә онытам. Ак кайын шампуне, кер сабыны белән юынганнан соң, икенче көнне чәчләрне яза-яза ах итә идек. Чәч озын ул чорда, Дания белән ярышып үстерәбез. Аныкы гомергә озынрак та булды һәм калынрак иде. Иртә белән мин иң ахырдан сифарат тавышына уянып китәм. Озак йокларга яратам мин. Бүтән балалар күптән урамда инде. Миннегөл әбием әкрен генә эскәмьядә утырып сифарат әйләндерә. Мин күзәтәм. Бармак белән аккан тамчыларны ялаштыргалыйм. Мин дә булышыйм дигәнгә, үзем ди, аны бер кигә генә әйләндерәсе ди. Безне әби сөт өстеннән өзмәде. Җәй буе кайнар икмәк өстенә сметан ягып, писюк сибеп, карлыган, кура вареньелары белән сыйлый иде. Җәйге чорда балачагы урамнан керми бит инде.
Тамагы чыкса, май ипи белән кыстырабыз да, шуның белән тагын чыгып китәбез. Безнең Нурулла абыйлар һәм безнең өй уртасында тыкрык бар иде. Анда күрше кызлары, малайлары белән уйныйбыз инде. Туп атышлы, йөзек салышлы, аяк киеме сатышлы, куышлы, качышлы. Бер вакыт шулай, яхшы качам дип, әбиләрнең шумырт агачына менеп утырганмын. Мине эзлиләр, таба алмыйлар. Малайлар агач төбендә йөри, мин өстән карап торам. Бер заман коры ботакка басуым булды. Ничек җиргә өчеп төшкәнемне сизми дә калдым. Шундый авыртты инде бөтен җирем, бөтен тәнем сызлады. Аңлатып булмый гына бит. Малайлар көлә ул чакта. Дания култыклап өйгә алып керде. Үкси җылыйм. Авырта бит, чыдый алмыйм. Әби тынычландыра. Борчылгандыр инде минем өчен ул чакта. Миңа җылы сөт эчерткәне хәтеремдә калды. Шул сөтне эчкәч, залдагы диванда юрганга төренеп, рәхәтләнеп йокладым. Әлбәттә, авыртуым шактый кимегән. Бөтенләй дә бетте диергә була. Ул күңелле мизгелләр бик күп булды инде. Авылны сагынып кайта идек, әби янына дип кайтабыз. Искә ала башласаң, күңел тула. Әбине сагындыра. Ул бит безнең йомшак, сабыр, тыныч, мәрхәмәтле, юмарт, эш сөючән һәм бик ярдәмчел иде. Рәхмәт безнең Миңлегөл әбиләргә, Миңлегөл әбиебезгә, үзебезнең истәлекле балачак өчен. Без аны бик яратабыз, бик сагынабыз һәм еш кына искә алабыз. 1961 елның 6 январында туган 4 балалары Рәйсә үзенең хисләрен белдерә әниебезгә. Әни, дөньядагы иң кадерле, иң якын, иң җылы, иң якты сүз. Әни миңа тормыш биргән, төн йокларын калдырып, бишек җырлары җырлаган. Ашаганда 9 кеше тезелеп утырган өстәл артында. Үз өлешен миңа өсти ашаткан иң изге зат минем өчен. Истәни, мәңге онытылмас, мәтрүшкәле тәмле чәйләрең. Минем өчен диеп үзең теккән бала итәкле матур күлмәгем. Кызым диеп назлап эндәшүең, яңгырап тора колак төбендә. Йомшак кына биргән киңәшләрең, саклыйм, әни, йөрәк түрендә. 6 балаң, әни. Мин 4-нче, салкын кышта дөнья күргәнмен. Күңелеңдәге назлы, җылы хисне барыбызга да тигез бүлгәнсең. Без 6 бала бер-беребезгә ярдәм итеп, тату үстек әти белән әнинең үз үрнәкләрендә. Мин үземне белә башлаганнан бирле, әнинең бер генә дә тик торганын хәтерләмим. Без йокларга ятканда, әле ул йокламаган. Без йокыдан торышка, инде ул күптән аяк өстендә, өстәлдә тәмле ризыклар. Без дә әниебезнең йөзенә кызыллык китергә тырышмадык. Тырышып, яхшы укыдык барыбыз да, эшләрендә дә булышып, колхозда да эшкә йөри башладык. Мәктәптә әти-әниләр җыелышында безне мактаулары әнигә рәхәт булгандыр. Чөнки ул үзе дә бик яхшы укыган, бик тырыш булган. Ләкин менә комсомолга кермәгән өчен генә 7-нче класста укганда аңа 1/4 чыгарганнар. Һәм аның иң зур хыялы укытучы булу хыялы шуның аркасында тормышка ашмый кала. Орча педучилищесында комсомолга кермәгән кешеләрне укырга алмаганнар. Әни әтисе белән әнисеннән калгач, бабайлар йортында бик оста куллы, тырыш туганнары янында барлык яктан да уңган булган бик чибәр кыз булып үсеп җитә. Без бик күп төрле газета, журналлар алдыра идек. Өстәл артына җыелып утыргач, әни ул журналларны, газеталарны кычкырып укый. Әти белән без барыбыз бергә җыелышып, аны тыңлыйбыз. Дөньядагы бөтен яңалыкларны белеп торабыз.
Миңа 5 яшь тулганда, әнидән күреп, мин дә яшь Ленинче газетасын кычкырып укый башладым. Минем укыганны барысы да бик игътибар белән тыңлап торалар иде. Ничек өлгергән әнием. Без мәктәптән кайтышка, пешкә ягып, тәмле итеп, табада бәрәңге пешереп тора иде. Без кайтып җиткәндә генә ул аларны пештән ала. Каян белгән ул вакытын? Ул вакытта бит телефоннар юк. Нәкъ безнең мәктәптән кайтып керешкә бит ул. Күрше кызлары безгә кич утырырга җыелалар. Шәл бәйлибез. Әни тәмле әйберләр белән өстәл әзерли. Ул үзе мамыкны оялый һәм эрли. Стенада, тумбочка өсләрендә әни чиккән әйберләр бик матур булып игә ям биреп торалар. Безнең кул эшләре белән утыруыбыз, матур гына сөйләшеп, бер-беребез белән дус кына эшләүбез әниебезгә сөенеч бирә. Ул алты почмаклы өебезнең уртасындагы тупсага утырып, моңлы, матур тавышы белән ромайны суза. Шул арада кемдер сыерыбыз бозаулый алмый дип хәбәр белән килә. Әни бөтен эшен калдырып, кешеләргә ярдәмгә ашыга. Якын тирәдәге барлык хайваннарга булыша, аларны дәвалап тора. Каян килгән аңа бу белемнәр? Әгәр дә авырсак, әни безгә кичтән шифалы үләннәрен эчертеп, төреп яткырайды да, иртә беләнгә без инде сәламәт. Әти белән әни бергә безгә бик көчле, тирән тәрбия биргәннәр үз үрнәкләрендә. Бер сүз әйтмичә дә, олыларга хөрмәт итәргә өйрәткәннәр. Безнең күршеләребез Мизифәт тә, Нәзифәт тә, Рабигат тәләр. Бездә айлар буе яшәделәр. Әнде Гайфәт тә, Әдият тә һәм башка олы кешеләргә аш пешкән сайын ашарга кертә идек. Әни бер вакытта да урамга чыгып гайбәт сөйләмәде. Йомыш белән кирешүләрнең һәр йомышын үтәргә тырышты. Күршедәге безнең белән уйнап үскән барлык бала-чагаларны ашатып чыгара иде. Безнең урам аша Янел базарыннан кайтучы югары чура абый-апаларга да чәй эчертә иде ул. Ул утырткан яшелчә җиләк-җимешләр гөрләп үсәләр иде, бик уңалар иде. Ул кыярлар тызлый, алма компотлар яба. Алар бик тәмле иде. Безгә киемнәр алырга кирәк булгач, аларның кайберләрен әни Янел базарына илтеп сата. Искиткеч. Ничек җитешкән ул? Гел җәяү, машиналар юк бит. Рәхмәт сиңа, әнием. Рәхмәт, әтием. Барысы өчен дә, бүгенге көндә дә сезнең яктылыгыгыз тормыш юлларын яктырта. Яшәргә көч бирә. Кадерләп үстергән, яшәргә көч биргән. Әниемнең җылы кочагы. Үзем әни булгач хәзер белән әни дигән изге исем хиснең нинделекләрен тоям. Үзем тудырган эңә диеп үз тормышын ышанып әнигә миңа тапшырган чип-чиста хисле газиз нарасы балага тормышның башында берәр ел мизгелләрдә эңә диеп эндәшеп чакыруга йөгереп килүче, җанын, тәнен ризыкландыручы әнинең барлыгын тою, ышанычлы белү кирәк. Чып-чынлап бу җирдә чын кеше булып яшәргә, аякка бастырырга сәләтле, кадерле әнинең күкрәк сөте кирәк. Әни сөте белән керә балага бар җиһанның кешегә генә хас көчләре
хисләре, гыйлемнәре. Горурланып әйтәм, минем әнием Миңнегөл исемле сылу кыз була. Әлбәттә, әтиебез Миңнебай белән берлектә шул замана хисләренә, көчләренә яраклы тәрбияне, түгәрәк тоту гаиләне бар яктан да муллык белән, балаларга рәхәтлектә яшәрлек шартлар белән тәэмин иттеләр. Әтиебез Миңнебай колхозда эшли озак еллар, әниебез дә колхозда да эшли. Әмма ләкин гаиләбезнең җылы учагында, сафлыкта саклый. Мин гаиләдә 5нче бала булып тудым. 1962 елның 5нче июлендә Рауилә дип исем алдым. Беренче көннәрдән үк бик яхшы, яратуда яшәүче әти-әнием барлыгына ышангангадыр, гел дә үземчә эшлим, иркенлектә яшим. Бик сабыр кеше әниебез. Туганнарыма кушылып мин дә әйтәм, тырышып, яратып эшләгән эшләре күбесенчә балалар өчен, тамаклары тук, киергә киемнәре без булсын өчен, күлмәкләрне безгә үзе тегә, үзе тире эшләп, туннар тектердек. Сестричка Рәйсәгә, миңа писеслар асрап, аларның михларыннан якка куйдыртып, сестричка Рәйсәгә, миңа Рауиләгә туйларыбызга бүләк иттеләр җылы пальтоны. Безнең туйда әниебез Миңнегөл, әтиебез Миңнебай, минем сестричка Рәйсә мине озата килде. Сеңелебез Дания Рафига абыйның кызы, мин үзем Рауилә, минем тормыш иптәшем Егоров Петр Дмитриевич, аның әнисе Пелагея һәм әтисе Дмитрий. Шул яңа тормышка инде үз гаиләләребезне башлаганда әти, әни йортыннан зур җылы бүләк итеп, бакчада үстергән кыярларын түтәлдән генә өзеп алам да, әни пешергән кетертәп торган тәмле ипи белән ашыйм. Үзебезнең сөт өсләре, салкын сөтләр, баздан, холодильниктан, творогы, корты, нинди тәмле корт тәкәләре, әнинең пиремәче, күпереп пешкән, яңа гына суырткан сыек баллар ягып, ипине манчып ашыйбыз. Нинди тәмле камыр ризыклары, мул өстәлебездә. Гаиләбезнең өстәленең башында гел дә кайнар сулы булып, тулы торган самаварыбыз гырур булып, күкрәген киреп басып тора. Пиштә ярып пешергән безнең данлыклы, әнинең үзенә генә хас хисләр белән, алыштыргысыз тәмле тәмләр белән пешкән әни бәрәңгесе диебез без аны. Үзебезнең бакчабызда үстергән тәмле сортлы яхшы бәрәңгеләр, өй астыбызда мулдан тозлаган кыяр помидор, алмалардан компотлар, вареньелар бик тәмлеләр. Барысы да без балалар өчен әнинең хезмәтләре. Кай вакытта уйланып, хыялланып, бик матур тавышы белән җырлап утыруы. Үзе генә дә, әтиебез Миңнебай белән дә. Әтиебез оста гармончы бит. Бер вакыт стенада торган кичкенә генә радионы ачып куйды әни. Миңгол Галиев җырлый диеп, бергә тыңладык. Миңгол Галиев үзенең иң беренчеләрдән җырлаган «Һаман яратам» җырын җырлады. Сакла сөюне, таплама бәрү, кылы хисләрне ваклама бәрү. Узар гомерләр искән җилкә
хәзер Мингелгалиев гаиләбезнең якын дусты. Мине әзрәк җырларга, тавышымны ачарга булышучы остазым да. 2012 елда Мингелгалиевның юбилей концертын оештырдык. Шул концертта Мингелгалиевка үзем язган гел моңнан торган Мингелга дип багышланган җырымны бүләк иттереп җырладым. Бишенче бала булып син бу дөньяга килгәнсең. Диеп әвәл аваз биргәнсең. Шул авазны югалтмыйча әлегәчә саклыйсың. Мәрхәмәтне хисең белән җырларда яңратасың. Мәрхәмәтне хисең белән җырларда Тынычлык, муллык, рәхәтлек әти, әни өендә яшәүләре. Әниебез сабыр, тыныч, мәрхәмәтле, изгеләрдәй акыллы, затлы кеше булганга. Әлбәттә, без дә балалары булышабыз, өйдә дә, колхоз эшләрендә дә. Инде Казанда укыганда, тулай торакта яшәгәндә, атна сайын кайтып, әнинең тәмлүшкәләрен ашап, мунча кереп, Ә бер вакыт әнинең үзен дә җуындырдым, аркаларын чабындырып, уып, пассажлар ясап. Ә киткәндә әни биргән туган йорт ризыклары алып бара идем Казанга. Кызлар белән рәхәтләнеп бергә ашый идек. Гаилә тормышында балаларны тудыралар бергә, әти дә, әни дә. Шуңа да без әтиебез Миңнебайны, әниебез Миңнегөлне тигез яратабыз. Безне үстерүгә, әниебезгә, әтиебезгә булышкан, әтиебезнең туганы, тәскирә, тәтәбезгә дә бик зур рәхмәтлебез. Тәтә, сине дә бик яратам мин. Әлбәттә, әни. Бигрәк тә безнең әни. Искитәрлек, кешелекле кеше. Безнең белән йомшак кына сөйләшүче, газиз, кадерле әниебезгә мәңгелеккә мин рәхмәтле. Аңламаган, тыңламаган, булышмаган, борчыган булсам тормыш мизгелләрендә. Гафу үтенәм синнән, кадерле әнием минем. Гафу ит мине барысы өчен дә. Рәхмәт, әнием, бик зур, чиксезлектәге тормышыңа җитәрлек итеп, синең тормыш юлларыңны яктыртып, юл ачып барачаклар. Сиңа безнең рәхмәтләр, әтиебезгә дә шундый ук теләкләр. Бик рәхәт тормышыбызда яшибез без хәзер. Шуңа да тагын да зур рәхмәтләр сезгә, минем теләкләргә, рәхмәтләргә безнең балалар, синең оныкларың кушылалар. Мин бик рәхмәтле безнең Миңнегөл әбиебезгә, чөнки ул безнең әнине Рауиләне үстерде. Рәхмәт бик зур әбигә, рәхмәт минем әнине тудырган өчен, үстергән өчен. Рауил да, Рауиләнең улы, аңа бик рәхмәтле.
Безнең зур гаиләбездән рәхмәт сиңа, кадерле әниебез. Кызың Рауилә 1966 елның 28 майында 6 балалары булып туган Рөстәм инебез үзенең матур сүзләрен әйтә. Шен тормышчан авыл хатыны булды, ирен хөрмәт итеп тора торган балаларны да тәрбияләргә вакыты булмаса да, ул балаларга да бик яктый чырайлы. Мин инде төпчек бала булгач аның алдагырак тормышларын әти белән бик әйтә алмыйм, но инде миңа төпчек булгач бәлки игътибарда күбрәк булгандыр, ихтирамда бик ярата иде әни, һәм мин дә аңа бик хөрмәт белән карый идем, булдыра алганча булышалыр инде. Ул вакытта инде тормышлар бик җиңелдән түгел, акча мәсьәләсе дә иркен тотарлык булмады. Түләүләр дә инде әти инде колхозда эшли иде, әни идәгесен карап, пешереп, мал кутуларына карап, идә торадыр инде, мин белгәндә. Шул мал туардан сыер асырадык инде, сыердан сөте, майы, туаргы һәм башка нәрсәләр әзерлидер. Инде кибеттән шул уналадыр якта инде. Яни әйберләр пешерәдер. Заманалар шундай авыррак булса да, безнең өстәл тагын да ризык үзелмәде, Аллага шөкер. Мул торды, ингел әйберләр пешерәдер. Мул итеп ризыклар әзерлидер, яни. Идәге бөтен эш әни өстендә инде күбрәк. Шуңа инде аңа мин дә булыш алмадым. Яшьлек белән уйлап та бетермәймен инде, аңлап та бетермәймен дип. Бүтән кешеләр шикелле, бүтән күрше хатыннар шикелле ул. Капка төпләренә чыгып, нәрсәләр дигән шикелле, төрле нәрсәләр сөйләшеп утырмый торган иде инде. Гел идә инде ул. Аннан бер ни дә сер чыкмыйдыр. Кемдән нәрсә сөйләсә дә, шунда каладыр инде ул. Кешене сөйләп, үзе дә гомумән улай гайбәт сатып бирә торган хатын булмады инде. Ул менә миңа кергән тәрбия, Аллага шөкер, ул әти-әнине тигез күреп, әтине дә, әнине дә тигез яратырга, хәтта ул сүзләр белән аңлатмаса да, шушындый нәрсә бирә алды. Шуңа күрә мин әтине дә бик хөрмәт итәм. Тормыш булгач төрле вакытлары булгандыр, гел килегенә булмагандыр, авыр моментлар булгач, тем более авыр еллар булгач. Әнинең яхшы киңәшләре бар иде инде, аның шуларны бирә иде ул. Мин балачакта күзем бик авыртты. Шул вакытта ул мине чанага утыртып, монда инде фельдшерский медпункт бар иде, шунда алып төште инде ул. Дәтулай хапайга шулай дәваларга итте. Яннары тагын бер момент, нинди кытлык нәрсәләр булса да инде ул кибеттән әйберләрне бик мул итеп аладыр. Коробкалап, ящиклап. Шуңа да инде безнең кешеләрнең өстәлендә ризык хәтле булмаса да, бездә иркен булды. Бездә даже Аллага шөкер, күршеләр дә әле дә хәтерләр әнинең яхшылыгын ничек түзгәндер ул. Балачагалар белән тышта уйный директор, өйгә кереп тә дәвам итеп, шунда ашап ичеп тә китәләр күршеләре. Ул бик сабыр, күркәм, мөлаем, бик ягымлы. Әни әйбәт хатын да була белде, әтинең көеннән тора белде. Менә шундый рәхмәтләр белән искә алам мин әнине. Һәм инде менә шул әнинең менә истәлегенә багышлап, Агаповның Виталий Агапов җырлый торган Әнкәй гөле дигән җырымны җырлыйсым килә. Аның истәлегенә, аның рухына мине кәләм булып барып ирешсен.
bir kişilebiz, Tınga vermey sağış yürekler. Soğulgan dağına korarsın deyip, Gülüşü bergen enkey bülekler. Gülüşü bergen enkey bıyıkmalı. Yürümeyiz deyip olmayız, Ağır şapka giyelim gül karşına. Enkey karaysaman yılmayız, Gülüşü bergen enkey bıyıkmalı. Yürümeyiz deyip olmayız, Ağır şapka giyelim gül karşına. Enkey karaysaman yılmayız. Keygili karşıp yaşar kiliş, Kuzgillerden mengi saklıyız. İyimizde şu sevgiliden izgit, Kadirlere gayberi tapmayız. Gülşi bergen enkey bıyıkmalı. Yürümeyiz deyip olmayız, Ağır şapka giyem gül karşına. Enkey karaysaman yılmayız. Şeşek ota yozlar cikken sayın, Güllerine kullar olmadı. Müzik gibi bize bəxet bilgen, Gülü kışın enkey rahmet. Gülüşü bergen enkey bıyıkmalı. Yürümeyiz deyip olmayız, Ağır şapka giyem gül karşına. Enkey karaysaman yılmayız, Gülüşü bergen enkey bıyıkmalı. Yürümeyiz deyip olmayız, Ağır şapka giyem gül karşına. Enkey karaysaman yılmayız, Ağır şapka giyem gül karşına. Enkey karaysaman yılmayız, Enkey karaysaman yılmayız. Kadirli әнибез Миңнегүлнең сеңлесе Миңнур үзенең яраткан кешесе Гаяз Жизни белән, аларның уллары сулда Рияз Мубараковлар. Уң якта әнибезнең кече сеңлесе Альфинур апай, уллары Марат һәм Марс Жизни Гилмуллиннар мотоциклда шулары отыралар. Бу жер йөзендә әле генә туган бала да, кичкенә генә бала да инде үзенең нәселенә җаваплы булып туа. Шуларны аңлаганнан соң без дә үзебезнең нәселнең җирен тудырып үстерергә уйладык һәм эшләдек. Үзебезнең нәсел җирен родовой поместьены ясадык. Шушы нәсел җирендә безнең бөтен якындагы нәсел кешеләребезнең агачлары бар. Әнинең агачы янында әйтәбез. Кадерле әниебез Миңнегөл, рәхмәт сиңа, без 6 баланы әтиебез белән тудырып, рәхәтлектә яшәтеп, тәрбияләп үстергәнегез өчен
Бик зур рәхмәт. Сине үстерүчеләргә, сине тудыручыларга әниебез бик зур рәхмәт аларга да. Һәм барлык туганнарыбызга шушы әниебезне котлап, әниебезнең хисләрен алган, әниебезгә биргән хисләрен, тәбрикләү хисләрен җыйган, шушы видеоны ясаганда кушылганнары өчен дә бик зур рәхмәт. Камил абый, Рафик абый, Рәзилә апай, сестричка Рәйсә, үзем, Рөстәмнебезгә бик зур рәхмәтләр. Без бик тату яшибез, әни. Безгә безнең шатлык, сезнең шатлык. Сез бөтенесен дә ишетәсез, беләсез. Сез иркенлектә яшисез, җаннарыгыз белән, үз дөньягызда. Әнә рядом әти агачы. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Кадерле әниебез Миңнегөл, менә бу фотоларда бар.